Биредә инде безнең 15 тапкыр, менә быел 15 тапкыр уза Серле каләм дип атала торган яшь журналистлар арасында беренче чиратта мәктәп балалары, ләкин шул ук вакытта әле мәктәпне инде тәмамлаган яшьләр арасында да шундый бәйге уза. Журналистика буенча, анда төрле номинацияләр буенча һәм бу бәйгедә Әле ул Саба районы укучылары гына түгел, Саба районы вәкилләре генә түгел, якын-тирә төбәкләрдән дә катнашалар, бик теләп катнашалар. Шуңа күрә безгә теге профессиональ ориентация дип әйтәбез инде, әйме, мәктәп укучылары белән аларның иҗатка тартылганнарын, кызыклы әсәрләр иҗат иткәннәрен һәм бәлки киләчәктә безнең юнәлешне сайлап алырга теләгән яшьләрне барлау безнең өчен бик мөһим. Бу яктан, әлбәттә, менә республикада бик күп чаралар яшь иҗатчылар арасында.